Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hürmetli televizor qarovchilar. Efirda birga bir topshiruvi. Әлеге тапшыруда biz хәзрәтләребезнең тормыш һәм дин юлларын өйрәнәбез. Кеше гомере тулы бер китап. Һәм аның һәрбер бите бер-берсеннән аерылып тора. Хәзрәтләребез дә төрле, ләкин аларның һәрберсендә дингә килү юлы тарихы берләштерә. Һәм әлеге юл бергә бер тапшыруында. Бүгенге чыгарылышта без мәркәзебезнең Дин Ислам мәчете имам-хатибы Инсаф хәзрәт Ибадуллинның тормыш һәм дин юлын өйрәнербез, иншаллах. Бергә бер тапшыруын мәркәзебезнең Дин Ислам мәчете имам-хатибы Инсаф хәзрәт Ибадуллинның эш кабинетына башлап җибәрәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, Инсаф хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле телевизор караучылар, Ильяс кардашым, Аллаһның сәламы, рәхмәте, баракаты булсын барыбызга да. Амин, Инсаф хәзрәт. Әлеге тапшыруны хәерле башкарып чыгарга Аллаһ Тәгалә сезгә дә, безгә дә хәерле тулашкычлары бирсен иде. Амин. Амин, амин, шулай булсын. Хәзрәт, тапшыруыбызны башлаганчы, әлеге күркәм Дин Ислам мәчетенең кыска тарихын сөйләп китмәссезме икән? Бу мәчетебезнең тарихы 1994 елдан башлана. Иске торак программасы Ветхий Жилье дибез бит инде шулай бит. Үзәктән Казан шәһәренең үзәгендә торган, менә шушы иске торакта, баракларда торган әби бабайларыбызны шушы Азияны яңа бистәгә күчергәч, инде анда безнең Мәрҗани мәчетенә, Әҗем мәчетенә һәм дә башка мәчетләргә йөреп, анда дин юлында булган әби бабайларыбыз инде аларның ихтияҗ туган нәрсә мәчет. Ягъни һәм инде алар шушында күченеп килгәннән соң 1994 елда шушы мәчетне оештырып, ягъни шушында намаз укуларны башлап җибәрәләр. Һәм инде аларга Аллаһның рәхмәтләре булсын, шушы кичкенә генә мәчетебез дип әйтәбез, әмма ләкин бик зур хезмәтләр, бик зур эшләр шушы Азияны бистәше өчен, инде йөзек кашы булган мәчетебез өчен, шушы әби бабайларыбызга Аллаһның рәхмәтләре булсын. Һәм инде менә 1994 ел инде санап карасак, инде күпме вакыт узган. Алхамдулилlah, мәчетебез гөрли, мәчетебезгә халык йөри, Азияны бистәсе мәхәллә халкы мәчетебезне бик якын итә. Алхамдулилlah, укуларыбыз бара, беренче дини теге якшәмбе укулары да, ягъни анда без инде Коръән укырга һәм диннең беренче башлангычларын бирергә тырышабыз. Шулай халык белән төрле өлкәдә, мәсәлән, социаль ярдәм итү булсынмы, яки башка авыр хәлдә булган гаиләләр белән булсынмы, яки да булмаса балалар белән булсынмы, инде эшебезне дәвам итәбез. Алхамдулилlah, шушы Азияны бистәсендә күркәм, мин инде әйтер идем, ул мәчетебез бер Азияны бистәсенең йөзек кашы матур булып торадыр. Һәм инде урамы да Чишмәле урамында, һәм инде чын үзебезчә Чишмәле урамында Дин Ислам мәчете дип инде атыйбыз. Балачак елларына әйләнеп кайтыйк әле. Сез нинди гаиләдә туып үстегез? Һәм кичкенә чакта нинди бала идегез? Инде гади, ул вакыттагы без инде 80нче еллар шыр балалары дип әйтик, гади совет гаиләсендә туып үстем. Әтием инде кул остасы, һәм инде шулай бит инде балта остасы дип әйтәбез, инде шулай бит инде, һәм инде шулай колхозда эшләде дип әйтик. Әнием шулай ук инде колхозда инде кассир булып дип әйтик, инде шундый хезмәттә булды. Гади совет семьясында үстем, инде мәктәптә укыган елларыбызда шулай гади авыл җегете булдык инде, шулай бит. Кайдадыр укыдык та, кайдадыр укыйсы да килмәгән чаклар булды, кайдадыр шаярдык та, шаярасы килгән чаклар да булды. Әмма ләкин Аллаһка шөкер, мин инде аңлавымча, Аллаһка шөкер, дөрес тәрбия, дөрес юнәлеш алдык дип әйтер идек. Аллаһка шөкер, ул вакытта диннең уяна башлаган чаклары, һәм инде Аллаһка шөкер, менә инде совет чорын күпме генә теге начар якларын инде белсәк тә, әмма ләкин яхшы яклары, әмма ләкин халкыбызда, авылыбызда, мәсәлән, дини тәрбия ул бетмәде. Аллаһка шөкер, шул тәрбияне алып үстек, олы итәргә, кичәне кече итәргә өйрәттеләр, шулай бит инде. Алла кеше күргәч яладыр, шулай бит инде нәрсәдә эшләргә, укытучыны бәдрәфкә йөрмидер дип уйлыйдыр, инде алхамдулилlah, шундыйрак тәрбиядә үстек дип әйтик. Мин инде кайдадыр күп әйтебрәк, әмма ләкин мәсәлән шундый олуг, зур тәрбия, дөрес тәрбия белән үстек. Алхамдулилlah, инде Аллаһ Тәгалә шушы яшьлекләребезне хәерле кылсын, инде кайдадыр Аллаһ Субхану Тәгалә безгә биргән шушы ватаныбызның, шу яшьлегебезнең
Инде нәтиҗәсен күрергә Аллаһтан насыйп итсен. Хәзрәт, кичкенә инсаф дигән малайның мәркәзебезнең бер мәчетендә имам хатип булырга нинди дә булса мөмкинлеге бар идеме балачакта? Аны уйлаган булмады инде, әмма ләкин тырышылды шушы авыл халкы тәрбиясе шулай бит булдырга, укырга, шулай бит әти, яни гомумән тәрбия шундый бит инде. Улым, кызым, ука, тырыш, булдыр, ука, тырыш, булдыр. Шушы безгә башка салган инде, салынган инде укырга, тырышырга, булдырга, укырга, тырышырга, булдырга. Һәм инде Аллаһ Тәала үзе һәрбер кешегә дә үз юлын ача инде ул. Мәсәлән, хәзерге вакытта, мәсәлән, карап уйланып утырам, Аллаһ шөкер, менә сыйныфташлар, бергә ускан теге дуслар, якыннар, карыйсың, альхамдулилла, кем булдырган, кем тырышкан, кем үз юлын теге тырышып эзләгән, альхамдулилла, Аллаһ Тәала һәр кешегә үз юлын ача. Инде Аллаһ Тәала насыйп иткән шушы дин юлында булырга, дин юлында хезмәт куярга, инде аны ничектер яшь вакытта җитди уйлар белән теге ул инде мәктәп елында сен җитди ниндидер бер шулай булырмын әле дип инде ул җитди бер фикерләр булмагандыр да инде. Әмма ләкин күңелдә менә шушындый гомумән дин юлында булган кешегә соклануым бар иде. Мәсәлән, дин юлында булган менә шушы кешенең корбан итүләре, яни корбанлык дигән сүз нәрсә? Ул менә шулай укытучыларның шушы тәрбия бирүләре, укытулары, ул ничектер миндә бер соклану хисе уятады. Ничектер акча эшләгән яки башка дөнья юлында уңышка ирешкән кешеләр, әйе, буга инде акыл ягына карыйсың, әйе, укыган, тырышкан, булдырган, ирешкән. Әмма ләкин менә шушы үз-үзеңне корбан итү дигән сүз, хезмәт иткән кешеләрнең эшләре сокландыра иде менә шушы дин юлында үзебезнең барыбер колакка керәдер, үзебезнең галимнәребезнең шушы юлда хезмәт итүләре шулай бит инде. Шул әйткәндә Шаһабетдин Марҗаризатин Фахретдин, менә алар шундый булганнар, менә дин өчен кайгырганнар, менә шулай дип, һәм инде шушыларны күреп үстек, һәм инде шуннан ниндидер бер күңелдә уянгандыр инде шушы юлда хезмәт итүне. Һәм инде Аллаһка шөкер, инде Аллаһтан насыйп итсен, инде дин юлында хезмәт итүче бәндә булырга насыйп итсен. Инсаф хәзрәт, мәктәп елларыгыз ничек узды? Сез яхшы укыдыгызмы? Мәктәп елларыбыз, альхамдулилла, матур, бик күңелле узды дип әйтик. Альхамдулилла, инде мәктәбебез бик күркәм, бик матур иде. Мәрхүм Закирҗан абый, Аллаһ рәхмәте булсын, инде укытучыларым күп. Инде һәр барчаларына Аллаһның рәхмәтләре булсын. Инде безне булдыра алганча тәрбияләделәр, акыллы булсыннар, тәрбияле булсыннар, тырыш булсыннар дип безгә инде үз тырышлыкларын куйганнар. Мәктәбебез инде 11 класс үзебезнең авылыбызда иде. Альхамдулилла, инде мин Түбәничтә торганлыктан инде бер 3 километр йөреп укылды. Инде укуым дип әйтик, тырышсаң гел бишлегә дә укып булгандыр инде, әмма ләкин шул малайлыклык, шуклык, ягъни шулкайдадыр ялкаулык, әмма ләкин инде укырга яратадыр, яратмыйм дип әйтә алмыйм. Аллаһка шөкер, мәсәлән, дәресләрне тыңларга яратадыр. Дәрес хәзерләргә яратмасам да, әмма ләкин дәрестә нәрсәдер тыңларга, укырга һәм инде гомумән китап укырга хәвәслегем бар иде. Шуңа күрә инде булай дүртле бишлеләргә генә бетердек. Инде Аллаһка шөкер, теге булай начар укучылардан булмадык. Инде кайдадыр олимпиадаларга да йөрелде, шундый ярышларга да йөрелде. Шул укудан булай бик читтә түгел идем. Әмма ләкин инде шул гади авыл җегете булып инде үстек. Сез кем булырга хыялландыгыз, Инсаф хәзрәт? Әгәр дә Инсаф хәзрәт Ибатуллин дин ислам мәчетенең имам хатибы булмаса, ул бу тормышта кем була алыр иде? Мәктәпне укып бетергәч, ниндидер бер сайлау дип әйтик, шулай бит инде күңелдә килеп туа, инде кайсы юлда үзеңне күрәсең. Һәм инде мин ничектер шушы дин юлы күңелемә якын булды. Ягъни инде анда булды сүзләр, мәсәлән, дин юлы ул бит теге ниндидер бер теге һөнәр түгел бит ул. Шулай бит инде анда бит инде ул гади генә үзең өчен генә укылар бит инде мәдрәсәдә дип инде мин үзем шул мәктәпне бетерүгә, мәдрәсәгә документларымны алып барып биреп, шулай мәдрәсәгә укырга кирдем. Кызыксынуым һәм бер нәрсәгә ничектер карамадым. Кайдадыр курку сал һәм булып, мәсәлән, ул бит инде һөнәр түгел, һөнәр алырга кирәк дип, каядыр инде иншалла теге әмма ләкин шул юл белән кителде һәм инде шушы мәдрәсәне укыган вакытыңда инде
ниндер бер формалашасың, әмма ләкин булды тормышта шушы бу юлда булу әле мин әзер микән, булдыра алырмы микән дигән теге сораулар туган вакытлар булмады түгел, булды. Әмма ләкин гади һөнәр алып, гади генә ниндидер бер эштә хезмәт куярга дигән вакытлар булды. Кем булармын дигән мәгънәдән инде Аллаһ Тәала белүче, менә мин инде теге Аллаһ Тәала кем буларга насыйп иткән инде шул, әмма ләкин булды. Күңелдә врач буласы килгән вакытлар булды, мәсәлән, табиб, шулай бит инде ничектер бер аларның хезмәтләре миңа бик мөкиббән китәдер инде врач. Теге табиб булу, ул бит инде шулай безнең өчен алар теге фәрештәләй, әүлияләй бит инде шулай бит табиб кеше, ул бик зур кеше. Булды вакытында инде ниндер бер теге дипломатия өлкәсендә булыйм дигән мәгънәдә, ягъни телләрме, башка әйберләр өйрәнү. Әмма ләкин Аллаһ Тәала шулай насыйп итте. Инде Аллаһ Тәала насыйп итеп, алга таба да хезмәттә, дин юлында хезмәттә буларга насыйп итсен. Хәзрәт, яшь буынны ничек имам хатиб, абыстай хезмәтләренә кызыктырырга? Моның нинди дә булса юлы бармы? Инде чыннан да Ильяс кардашым, менә бу халкыбыз арасында имам хатиб, ягъни дин юлында хезмәт итүнең дәрәҗәсен инде аңлап җитмәү кайдадыр сизелгән кебек. Инде асылда карасак, инде мин инде киңәш буларак әйтәрем яшьләребезгә, чыннан да шушы диндә юлда булу, шушы юлда хезмәт итү, ул бит җан авазы. Ягъни син нинди дә булса чиктән чыгып эш эшләмисең, син җаныңда ихласлыктан булган гамәлеңне башкарасың, һәм чыннан да бу бик күңелгә дә, җаныңа да ятышлы гамәлдер. Шуңа күрә мин чакырып калар идем. Алхамдулилlah, дөньяви яктан карасак та, адәм баласы тырышкан бәндәгә Аллаһ Тәала берәүгә дә ризыгын тар итмәс. Алхамдулилlah, беребез дә инде ач та түгел, ялангач та түгел. Һәм инде шуңа күрә мин инде халкыбызга әйтер идем, дин юлында хезмәт итүне, тәрбияләүне, яратуны халкыбыз арасында инде алга сөрсәк иде. Тапшыруыбызны блиц сораштыру өлешенә аяк басабыз. Инсаф хәзрәт, әлеге өлештә сезгә 2 вариант биреләчәк, һәм сез бар тик үзегезгә якын берсен генә сайлап алырга тиеш буласыз. Сез әзерме? Әзер. Рахмат. Беренче категория – буш вакыт яки хобби категориясы, Инсаф хәзрәт. Китап уку яки спорт белән шөгыльләнү. Монда Ильяс, икесендә эшләү хәерле дип уйлыйм. Кай вакытта китап та укыйбыз, кай вакытта спорт белән дә шөгыльләнәбез. Хәрәкәт итү түре категориясы, Инсаф хәзрәт. Велосипедта йөрү яки машина йөртү. Машинага калдык шул инде, шуңа күрә машинада. Рәхмәт. Машинада. Гаилә категориясы. Үзең уңышка ирешү яки балаңның уңышка ирешкәнен күрү, хәзрәт. Икесе дә мөһимдер. Һәрбер вакытның үз сөенече, үз бәхете. Үзеңнекенә дә сөенәсең, балаларныкына да сөенергә язсын. Рәхмәт, Инсаф хәзрәт. Гомер категориясы. Яшь калу яки тәҗрибә туплау. Яшь калып булмастыр инде. Яши тәҗрибә җыярга Аллаһтан насыйп итсен. Хикмәт җыярга насыйп итсен Аллаһ Тәала. Һәрбер хәзрәтебез өчен мөһим категория гыйлем категориясы. Остаз булу яки сәләтле шәкерт булу, Инсаф хәзрәт. Кайдадыр устазларыбызга тыңлаучан итагатьле шәкерт була алсак, һәм инде үзебезнең ияргән мәхәллә халкыбызга, шәкертләребезгә яхшы устаз була алсак, яхшы булыр. Финал категориясы, Инсаф хәзрәт, уңышлы бүген яки якты киләчәк. Якты киләчәк инде, иншаллах. Аллаһның рәхмәтендә теге бүгенге уңыш белән генә, бүгенге уңышның да нәтиҗәсе инде киләчәккә булыр. Әмма ләкин киләчәктә Аллаһ Тәала хәерле кылсын эшләребезне. Исегезгә төшерәм, эфирда бергә бер тапшыруы, һәм без бүген мәркәзебезнең Дин Ислам мәчетендә. Һәм әлеге күркәм мәчетнең намаз залына күчтек. Хәзер Инсаф хәзрәт Ибатуллинның дин юлы тарихы турында сөйләшер мизгилләр килеп җиткән. Хөрмәтле хәзрәтебез, мөмкин булса, беренче сорауны яудырыр идем. Кайсы мизгелдә дин юлына килергә уйладыгыз, Инсаф хәзрәт, һәм килү юлыгыз узын булдымы, әллә һич уйламаганда дин вәкиле булдыгыз да куйдыгызмы? Әйтеп үткәнемчә, инде без татар мөхитендә, татар халкы тәрбиясе белән үскән егет дип әйтер идем безне. Һәм дә инде бу
килү булмас иде, инде кичкенәдән шушы бисмилла, Аллаһка шөкер, Аллаһ сүзен, дин сүзен ишетеп үстек, Аллаһка шөкер. Һәм дә инде кичкенәдән шушы дин юлында булдым дип әйтер идем. Инде динне кызыксыну, аны өйрәнү кайчан башланды дигәндә, инде мәктәп елларында, мәктәптә укыган вакытымда шушы мәчеткә йөрүдән башлады дип әйтәләр. Һәм инде шушы мәчеткә йөреп беренче дин сабакларын алып, Коръан укырга өйрәнеп, намазның, тахаратның һәм дә башка дини йолаларның тәртибен инде эчкәридән инде өйрәнә башладым дип әйтер идем. Һәм инде шушы мәктәп еллары вакытында инде йөрелеп, һәм инде мәктәпне укып бетергәннән соң инде Мөхәммәдия мәдрәсәсенә укырга кереп, шушы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә гыйлем алып, инде динне тирәнтен өйрәнеп дип әйтерем. Әлхәмдүлилләh. Аллаһның рәхмәте булсын, инде иң беренчедән мәктәптә булган укытучыларыма һәм дә инде мәдрәсәдә булган укытучыларыма шушы дин юлын шунда өйрәнеп, һәм инде хәзерге вакытта дәвам итәм дип инде әйтер идем. Инсаф хәзрәт, гаилә турында да сөйләшеп китик әле. Динебездә гаиләдә чын ир һәм әти ул нинди булырга тиеш, Инсаф хәзрәт? Һәм бүгенге вазгыятьтә моны чынга ашырып буламы ул? Шуннан да хәзерге вакытта менә җәмгыятебездә, татар халкында гаилә мәсьәләсе бик кискен тора дип әйтер идек. Чөнки гаиләдә ата кешенең урыны, ана кешенең урыны, балаларның урыны нинди тәрбия булырга тиеш. Күп очракта хәтта менә дин ягыннан нинди рәвештә булачагын белсәк тә, әмма ләкин гамәли яктан нишәптер инде менә халкыбыз арасында очрый башлады. Шушы булган динебездә булган кыйммәтләрне тормышка ашыру авырлыгы күренә башлады. Һәм инде мин үзем әйтәм шәхсән, без әйтәбез бит ир-ат дибез. Ягъни ир-ат һәм инде уен көлке белән әйтәбез, камыт кидердек дибез, шулай бит инде ир-ат камыт киде дибез. Һәм инде шуңа күрә дә ир иң беренче ратта тормышының әйдәп баручысы, алып баручысы һәм дә инде шушы тормышның арбасын, тормыш арбасын алып баручы дип инде әйтергә кирәктер ир дигәндә иң беренче ратта гаиләдә. Һәм инде бу вакытта тормыш йөген алып барган вакытыңда сиңа шушында булган гаиләмеңне дә тормышыңда, анда каядыр уку йортындамы яки башка төрле юл белән алган гаиләмеңне шушы тормышта кулланырга кирәк. Булган бөтен әхлакый сыйфатларың шушы тормышта гаиләң белән, халал җифтең белән, балаларың белән күрсәтә белергә кирәк. Һәм дә инде бу чыннан да бик тормышка ашырга бик әйтергә җиңел кебек булса да, әмма ләкин инде бу булмастай эш түгел, әмма ләкин була торган эш. Әмма ләкин тырышлык сорыйдыр. Һәм инде без әйтәбез, тырышлыгың белән, шушы гаиләмең белән булган акылыңны җигеп, инде тормыш юлын ир булып алып бара алсаң, аның бәхетен, сөенечен күрерсең дөньялыгыңда да, ул да булса матур гаиләңне, шулай бит тәрбияле балаларыңны, һәм дә инде чыннан да ахиратта Аллаһ Тәгалә каршына баргач, әлбәттә иң беренче ратта дөньяви ягына түгел, Аллаһ каршында җаваплылыгыңны үтәдем дип әйтә алырлык булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм инде бу чыннан да инде һәрбер мөселман бәндәсе шушы гаилә корган вакытта ир буларак, ул инде ниндидер бер белмәгән, уйламаган, ниндидер бер максатларга ияреп түгел, түгел максат куеп, менә мин яхшы ир булам, менә мин яхшы ата булам дигән максатны куеп, һәм шул максатка ирешергә тырышып яшәргә тиеш дип уйлыйм. Инсаф хәзрәт, үзегезнең гаилә хәлегез нинди, тамашачыларга кызык булыр иде? Инде әлхәмдүлилләh, Аллаһның рәхмәте белән инде мәдрәсәне укып бетерүгә инде гаилә корылды. Аллаһка шөкер, хәзерге вакытта инде тормыш иптәшем белән 4 бала үстерәбез. Әлхәмдүлилләh, иң беренче ратта Аллаһ рәхмәте булсын, тормыш иптәшләребезгә шушы шулай безне, балаларыбызны тәрбияләп торалар. Инде Аллаһның рәхмәтләре булсын аларга. Һәм дә инде шушы дин белән гаиләне дә дөрес бәйли белергә кирәк. Ягъни күп очракта без инде динне, мәсәлән, ул мәчеттә генә, шулай бит, яки да булмаса ниндидер бер җиргә баргач кына ул дин, әмма ләкин гаиләдә юк. Менә мин инде әйтер идем, гаиләдә динне инде кертергә тырыш. Ягъни ул нәрсәдән башларга дигәндә, китап белән генә түгел. Мәсәлән, кайбер вакытны китап уку хәтта ардырырга, ялыктырырга мөмкин кемнедер. Әмма ләкин гади генә бисмилла сүзен, менә шушы әби бабайларыбыз безгә тәрбияләп өйрәтеп калган бисмилла сүзен әйттеңме улым, шулай бит инде. Ашагач дуа кылдыңмы,
Шулай бит Аллаһ Тәгаләне истә тотасыңмы? Хамда башка шушы сүзләрне инде җиткерергә тырышырга кирәк дип уйлыйм. Һәм инде Аллаһның рәхмәте, инде гаиләләребез төзек, тигезлектә бергә яшәргә Аллаһтан насыйп етсен. Амин шулай булсын. Инсаф хәзрәт, Дин Ислам мәчете имамы мактаулы исеменә ничек килдегез? Әлеге вазифадан сезнең күңелегездә горурлык хисе бармы? Инде бу исемгә килдек дип әйтү, Аллаһ рәхмәте булсын, Илят кардәшем, инде мактаулымы Аллаһ белүче, инде Аллаһ Тәгалә бәяләүче һәм инде әгәр дә мин шушы хезмәтем илә Аллаһ ризалыгы өчен, дин халкым өчен кешеләргә шулай бит инде шушы дин сүзен җиткерә алганмын икән һәм инде нинди булса файдам тигән икән, мин инде үземне Аллаһ каршында хәерле, дөрес эш эшлим икән дип уйлыйм. Һәм инде чыннан да менә сөендерә, кайчанда мәсәлән шушы мәчеткә килеп яки да булмаса урамда күреп сөйләшкәч, менә хәзрәт, менә намаз укый башладым бит әле. Аллаһ шөкер, менә шушы хәерле эшне башладым бит әле. Менә Аллаһ шөкер, мәчеткә килгәч дуа кылганыгыз, эшләрем оң китте бит әле. Һәм инде мәчеткә килеп гыйлем алдым бит әле дигән сүзләрне ишеткәч, ул ниндидер бер күңелдә рәхәтлелек дип әйтик. Әлхәмдүлилләh, куйган хезмәтеңнең инде нәтиҗәсе бар икән. Иншалла, Аллаһ Тәгалә каршында да шушы эшләнгән эшләребез бәяләнеп, әҗерле, саваплы булуын инде өмет итәбез. Һәм дә инде Аллаһ Субхаһу Тәгалә каршында әле күбрәк тә инде Аллаһ Тәгалә каршында халкыбызга, милләтебезгә хезмәт итәргә ясаң, шушы динебезне җиткереп, инде шулай бит аңлатып, инде халкыбызның дини әхлакый булуында сәбәпче булырга насыйп итсә иде. Менә безнең мәрҗәниләребез, Фахретдиннар кебек шушы динне алга күтәрүче бәндәләр булырга безгә Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Шулай булсын. Инсаф хәзрәт, безнең татар халкыбыз хәзрәтләрне ярата. Аларда чиста кеше, хәтта әүлия күрәләр. Хәзрәт, чынлыкта мәчеттә имам булып эшләү ул нинди эш? Күп кенә хәзрәтләребез тапшыруда әйтте. Бу тәүлек буе тамамланмый торган эш. Һәм без моны эш тә димибез әле. Бу хезмәт. Инсаф хәзрәт Ибатуллинның җавабы нинди булыр икән? Чыннан да мәчеттә хезмәт итү дип әйтер идем. Чөнки дин юлына баскансың икән, ул хезмәт итү. Ягъни кайдадыр син, мәсәлән, дәүләт эшендә безнең инде бер тәртип бар. Ул әлхәмдүлилләh шулай булырга тиеш. Әмма ләкин рухи дөнья бит ул ниндидер бер матди дөньядан аермалы буларак аның вакытын билгеләп булмый. Шулай бит кешенең килеп тора соравы, кешенең мәсәлән йомышы, кешенең авыр хәле, кешенең рәхәт вакыты, аның ялы да юк, аның иртәсе дә юк, киче дә юк. Шуңа күрә инде мәчеттә булу, ул инде чыннан да Аллаһ ризалыгы өчен хезмәт итү дип әйтер идек. Һәм инде шушы юлда үзеңне күпме багышлый аласың, бары тик шуннан гына тора. Ягъни син инде шушы гыйлемеңне алып, шушы гыйлемеңне биреп, халыкка хезмәт итә алу, инде менә ул шуннан гына торадыр. Чыннан да хәтта тормыш иптәшем дә әйтеп куя, бер вакытта шул инде мәчеттә генә тор инде син. Шулай бит инде бу уен көлке, әмма ләкин чыннан да ягъни менә шушы мәчеттә булу, мәчеттә хезмәт итүдер. Һәм инде икенче ягында аңлатып китәсем килә. Инде халык дип әйтик, шулай бит кар вакытта, ягъни мәчеттә имамнарга карата инде ниндидер бер ул эш дип кенә карау, ягъни мәсәлән, инде бер җиңелчә генә шулай бит инде. Әмма ләкин чыннан да халык, ягъни шушы имамнарыбызга килеп бергә шушы вакытында нинди дә булса намаз укырга яки булмаса дини әйберләрне өйрәнергә теләсә, ягъни мәчетнең ишеге һәр вакыт инде ачык икәнлеген аңласайды. Һәм инде чыннан да ул инде мәчетебезгә без халык килсә, кеше килсә, без инде әлхәмдүлилләh сөенәбез. Әлхәмдүлилләh инде динебезне аңлыйлар, аңларга тырышалар икәнлеген яңадан да бер төшенәбез. Хәзрәт, тапшыруыбызның ахырында фәлсәфи сорау уйладым. Аңа ашыкмыйча акрын фәлсәфи җавап кайтарсагыз иде. Ул булай яңгырар. Мәркәзебезнең Дин Ислам мәчете имам хатибы Инсаф хәзрәт Ибатуллин. Ул кичә нинди кеше булган һәм иртәгә нинди кеше булу турында хыяллана. Рәхим итсәгез иде. Бу сорауга инде тормыш үткән саен ул кайдадыр зурайып китә хыяллар, кайдадыр инде аңлый башлыйсың, кайбер хыялларны күтәреп тә бетерә алмассың дип
уйлыйсың шулай бит инде. Әмма ләкин хәзерге вакытта иң беренче чиратта шушы мәчеттә дин юлында хезмәт итүемә мин инде бик Аллаһ Раббыбызга бик рәхмәтлемен. Чыннан да чын күңелемнән рәхмәтле. Чөнки менә шушында мәчеткә килүем ул инде миңа җаныма ризык. Ягъни матди яктан да инде әлхәмдүлилләh Аллаһ Тәала үзенең рәхмәтен ташламый. Әмма ләкин үткәргән шушында булган хезмәтем өчен мин Аллаһ Тәаләгә чын күңелемнән рәхмәтлемен һәм инде сөенәмен. Һәм инде чыннан да менә шушы әйтеп киткәнемчә халыкка үземнең хезмәтем илә ничек тә булса ярдәм яки да булмаса файда китерә алганмын икән, аңа инде сөенәмен генә. Алдагы хыяллар дигәндә инде шушы яңадан да шушы иң кимендә шушы хезмәтемне дәвам иттерергә һәм инде халыкка, динебезгә хезмәт итүемә Аллаһ Субхану Тәала ярдәмен бирсә иде. Шулай бит инде шушы динебезне куәтле кылып, шулай бит инде шушы исламның гыйбадәтләрен үтәүдә ярдәмче һәм инде халыкка, мәхәлләбезгә инде күрсәтүче була алсам, иншалла мин инде бөтен хыялым шушы юлдан Аллаһ Тәала безне тайпылдырмаса иде. Ягъни иң беренче чиратта шушы динебез юлында, дин юлында хезмәт итүне инде алга табада үземә максат итеп куям һәм инде Аллаһ Субхану Тәала шушы үзенең ярдәменнән ташламасын. Амин. Бүгенге тапшыру һәм җавапларыгыз өчен Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын, Инсаф хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Бергә бер тапшыруны яңа чыгарылышында без мәркәзебезнең дин ислам мәчете имам-хатибы Инсаф хәзрәт Ибатуллинның тормыш һәм дин юлын тыңлап үттек. Әйе, әлеге елда кызыклы тарихлар да, гаҗәеп вакыйгалар да байтак булган икән. Ә без сезнең белән иншаллаһ киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сау булыгыз.